Татарстанда бүгіннән башлап ковидтан саклану чаралары катыгыйлана. 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен үз изоляция һәм җәмәгать урыннарына бару кагыйдәләре үзгәрде. Театрлар, кинотеатрлар, цирк, концерт заллары 50% тулган очракта гына эшли, ә кешеләр 500-дән артмаска тиеш. Оештыручылар чарага кадәр 7 көн кала оператив штабка хәбәр итә. Хезмәткәрләр һәм килүчеләргә прививка ясату турында сертификат яки шушы араларда авырып дәвалану турында белешмә күрсәтү мәҗбүри. Шул очракта гына спорт күңел ачу, мәдәни чараларны үткәрергә мөмкин. Кунакханәләрне һәм хостелләрне яртылаш тутырга гына рөхсәт ителә. Ресторан, кафеларга, спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләренә, аквапаркка, сәүдә күңел ачу үзәкләренә гамәлдәге QR-код белән генә эләгергә мөмкин. Прививка ясатмаган 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен мәҗбүри үзизоляция режимы кертелә. Өйдән бары тик поликлиникага, вакцина сатырга, ашыгыч ярдәм кирәк очракта якындагы кибеткә чыгарга мөмкин. Эш бирүчеләр 65 яшьтән өлкән хезмәткәрләрне дистанцион режимга күчерергә тиеш. Татарстанда вакцина сату пунктлары атнага 7 көн эшли. Сәүдә үзәкләрендә һәм мәдәният йортларында өстәмә мобиль пунктларда ачылды. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.